Исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Мин Казан шәһәре Иделбуй районы 68-нче Татар-рус мәктәбендә милли эшләр буенча директор урынбасары булып эшлим. Фамилия Мексанова, исемем Әлфия Минна Абзалтиновна. Аны балалар кыскача гына Абзаловна дип йөртәләр. Миңа бигрәк тә тулысынча әйткән вакытта бик ошый. Исәнмесез, хөрмәтле коллегалар. Мин Илхания Абзалетдиновна булам, 4-нче Татар гимназиясе директоры. Минем исемем Илхания Абзалетдиновна булса да, мине Илхания Абзаловна дип йөртәләр. Гомумән, исемең күпме озын булса, шул кадәр бәхетең була дип әйтәләр. Мин моның белән дә килешәм. Инде менә бу дөньяда һәрберегезгә бәхетле булырга телим, бәхет телим. Шигырь кирәкме? Бар байлыгым минем, сез дусларым. Акчам да шул минем, малым да. Теләгем бер, үлгәнчегә кадәр. Сез дусларым булсын янымда. Альфред брат булсын янымда. Аннан башка яшәргә авыр. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Мин Мары иленең Бәрәңге районында туып үсеп, менә инде дистәләрчә еллар Казан шәһәрендә халкым өчен, үзебезнең телебез өчен хезмәт итәм. Һәм әлбәттә, менә шушы хезмәтемнең иң зур нәтиҗәсе буларак 2023 елда укытучы һәм остазлар елында мин җитәкләгән коллективның иң зур нәтиҗәсе буларак узган атнада Мәскәү шәһәрендә ВДНХ-да Россиянең иң яхшы этнокультуралы компоненты мәктәбе буларак бүләкләнү тантанасында катнашуым белән бу ел әлбәттә хәтеремдә калачак. Киләсе елда мин һәрберегезгә сәламәтлек, гаиләгездә иминлек һәм бәхет телим.